Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студиядә Лина Хәсәншина, исәнмесез? 2021 елның 25 мартына Әлмәт районы территориясендә 67 янгын очрагы теркәлгән. Узган елның шул ук чорында 52 очрак булган. Нәтиҗәдә үлүчеләр саны 3 кешедән алып 7 кешегә кадәр, янгын вакытында тән җәрәхәтләре алып зыян күрүчеләр 1 кеше булган. Кичә 25 март көнне иртән Әлмәт шәһәренең 5 катлы йортының 1нче катында янгын чыккан. 8 сәгать 23 минутта 101 янгын сагы чакыру номерына Вәлиев урамындагы 3нче йортта янгын чыккан дигән хәбәр килгән. Янгын сөндерүчеләр 1нче катта зал бүлмәсендә диван януын ачыклаган. Янгын сөндерүчеләргә 1 квадрат метр мәйданда янгынны бетерү өчен 5 минут вакыт кирәк булган. Алдан ачыкланганча, янгын электр җиһазны монтажлаганда кагыйдәләрне бузу аркасында килеп чыккан. Янгын урынында янгын сөндерүчеләр килеп җитүгә шундый хәл килеп чыкты. 1нче катта урнашкан фатир тәрәзәләрендә төтенләү күзәтелде. Подъездда да бераз төтенләү бар иде. Янгын бүлекчәсен күршеләр каршы ала. Фатир эчендә беркем дә булмый. Хуҗа фатирны янгын сөндерү бүлекчәләре килеп җиткәнче үк үзе ташлап китә. Янгын сөндерүчеләр өске каттан 4 кешене коткарды. Аларны махсус битлекләре ярдәмендә урамга чыгардылар. Хәлакәт нәтиҗәсендә беркем дә зыян күрмәде. Янгын нәтиҗәләрен сөндерүгә 25 кеше, 7 техника, шул исәптән гадәттән тыш хәлләр министрлыгыннан 3 кеше һәм 1 техника катнашты. Хөрмәтле тамашачылар, янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәгез, исегездә тотыгыз. Янгын үзеннән-үзе килеп чыкмый. Аның сәбәбе кешеләрнең ваемсызлыгы һәм ут белән куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәмәүдә. Янгын чыккан очракта 101 телефоны буенча янгын сакчылыгына шалтыратыгыз, адресыгызны һәм фамилияегезне төгәл хәбәр итегез. Безнең редакциягә Урсала микрорайонында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Аларның йортларына почта соңга калып килә. Бу проблема Бикчурин урамында яшәүчеләргә генә түгел, якын тирә урамнарга да кагыла. Почтаның ни өчен соңга калу сәбәпләрен безнең төшерү төркеме ачыклады. Проблема такая. Я уже давно... Проблема шунда ки, күптән инде Урсалы почтасы белән уртак фикергә килә алмау. Менә миңа газеталар алып килделәр. Мин махсус көттем. 1нчегә 7 декабрьне кымында, 22-23 декабрь, аннары 17 мартта. Менә 3 ай үткәннән соң тулы бер кап алып килделәр. Менә шундый безнең почта. Виктор Белов билгеләп үткәнчә, ул почта бүлекчәсенә берничә тапкыр мөрәҗәгать иткән, әмма проблемадан чыгу юлы булмаган. Актуаль һәм яңа яңалыклар урынына йортларда яшәүчеләр иске почтаны ала, һәм бу газеталарга гына кагылмый. А тут ведь еще платежная ведомость. Монда бит әле түләү кәгазьләре дә бар. Безгә түләүләрне ничек түләргә? Түләүләр дә озак барып җитәме? Әйе, әлбәттә, квитанциялар Шүпкәдә, Таттелекомга да, Горгазга да бар. Үзебезгә шунда йөрергә туры килә. Алар өчен соңарып түләгәч, безгә бу пенилар белән килә. Мария һәм Виктор Беловлар Урсалар микрорайонында 2014 елдан бирле яшиләр. Аларның сүзләренә караганда, мондый проблемаларның күчүнең беренче көненнән үк борчый. Былтыр айга бер тапкыр 20ләре, быел 21 елда беренче тапкыр алып килделәр. Моңа өстәп менә бу Сувар дигән газетаны алабыз. Вот это сувар. Ул 600 сумга якын тора. Нигә кыйммәт дим? Миңа әйтәләр, илтеп бирү каралган дип. Безгә аны үзебезгә барып алырга туры килә. Безгә 2 ай эчендә түләмәгән өчен газ, утны сүндерсәләр, кем безгә бу хәл турында хәбәр итәчәк? Почта бит безнең сүндергән ут газны ялгамый. Почта бит вакытында квитанцияларны китерергә тиеш. Май айында штрафым бар иде. Август айында квитанция килде. Күпме пени артты. Мин ярты ай өчен түләр идем 20 көн эчендә. Һәм эшем бетеп торыр иде. Кызганычка каршы, Урсала микрорайонының почта бүлегендә килеп туган проблема турында аңлатма ишетмәдек. Әмма Әлмәт районара почтам башлык урынбасары Алсу Каюмова бу хәлне аңлатып үтте. Заместитель начальника Альметьевского межрайонного почтамта Каюмова Алсу Сагитовна. Без клиентларга китерелгән уңайсызлыклар өчен гафу үтенәбез. Хәзер без Әлмәт районы администрациясе һәм мәшгульлек үзәге белән хезмәттәшлек итәбез. Әгәр сез эш белән кызыксынасыз икән, 88553 325929 телефоны буенча шалтыратыгыз. Без эшебезнең сыйфатын күтәрергә мөмкинлек бирә торган барлык кисәтүләргә һәм тәкъдимнәргә зур җаваплылык белән карыйбыз. Урсалы микрорайонында яшәүчеләр проблемасы хәл ителер дип өметләнәсе генә кала. Әлмәт районының 800-дән артык пенсионеры авыл җирлегендә озак еллар эшләгән өчен пенсиягә өстәмә акча ала. Бу хакта кичә Әлмәт муниципаль районы пенсия фонды идарәсендә сөйләделәр. Тулырак безнең материалда. Авыл хуҗалыгында кимендә 30 ел эш стажы булган кешеләр
Картлык яки инвалидлык буенча иминiyat пенсиясенә өстәмә алуга исәп тота ала. Картлык яки инвалидлык буенча иминiyat пенсиясенә өстәмә алу өчен авыл хуҗалыгында кимендә 30 ел стажы булган кешеләр исәп тота ала. Шул ук вакытта гражданин эшләмәскә тиеш. Өстәмә акча күләме 1511 сум 12 тиенне тәшкил итә. Бу фиксацияләнгән түләүнең 25%. Ул агымдагы елның 1 гыйнварыннан 6044 сум 48 тиен. Шулай ук пенсионер 80 яшькә җиткән яки беренче төркем инвалид булса, беркетелгән түләү күләме 2 ләтә арта һәм 12088 сум 96 тиен тәшкил итә. Бу очракта өстәмә күләм шул ук калачак 1511 сум. Ил хөкүмәте карары белән 2019 елның июнендә әлеге һөнәрләрнең исемлеге диспетчерлар, лаборантлар, ветеринария, даруханәләр мөдирләре, шәхси эшмәкәрләр, авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре һәм башкалар кебек вазифалар белән киңәйтелде. Пенсия фонды мәгълүматларына караганда, авыл советларында, авыл кибетләрендә, балалар бакчаларында һәм медпунктларда эшләгән авыл җирлекләрендә яшәүчеләргә өстәмә акча каралмаган. Бу оешма колхоз, совхоз яки крестьян фермер хуҗалыгы составына керсә, искәрмә булып тора. Пенсионера сельской... Әлеге ташлама шәһәрдә хезмәт стажы җыеп авылга күчеп килгән кешеләргә кагылмый. Әгәр кеше гомере буе авыл җирендә эшләсә, аннары шәһәргә күчсә, яңадан авыл җирлегенә күченгән чакта гына ташлама алу хокукы саклана. Пенсия фондына гариза белән эшләүче пенсионерларга да мөрәҗәгать итәргә кирәк. Киресенчә, пенсионер авыл өстәмәсе алган, аннары эшкә урнашкан икән, бу хакта пенсия фондына хәбәр итәргә кирәк. 18 марттан 31 мартка кадәр республикада җәяүле профилактика чарасы үткәрелә. Ел башыннан Әлмәт районында 9 җәяүле бәрдерелгән, нәтиҗәдә 9-ы да яраланган. Җәяүлеләр дә истә тотырга тиеш булган кагыйдәләр турында Әлмәт районы буенча ЮХИДИ бүлеге башлыгы урынбасары Андрей Лиманский искә төшерде. Рәсәй Федерациясының юл йөрү кагыйдәләренең 4 пункты нигезендә җәяүлеләр тротуарлар, җәяүлеләр юллары, велосипед юллары буенча хәрәкәт итәргә тиеш. Ә алар булмаганда юл читеннән тротуарлар, җәяүлеләр юллары, велосипед юллары яки юл чите булмаган яки алар буенча хәрәкәт итеп булмаган очракта җәяүлеләр велосипед юлы буйлап яки бүлү полосалары булган юлларда машиналар йөрү өлешенең тышкы ягыннан бер рәт булып хәрәкәт итә алалар. Юл чите буйлап хәрәкәт иткәндә җәяүлеләр транспорт чаралары хәрәкәтенә каршы барырга тиеш. Инвалид коляскаларында хәрәкәт итүче мотоцикл, мопед, велосипед алып баручы затлар бу очракларда транспорт чаралары хәрәкәте барышы буенча хәрәкәт итәргә тиеш. Юл аркылы чыганда һәм юл чите яки юл кыры буйлап хәрәкәт иткәндә, тәүлекнең караңгы вакытында яки күрмәү шартларында җәяүлеләргә киңәш ителә. Торак пунктлардан читтә җәяүлеләрнең үзләре янында яклы кайтаручы элементлар булырга һәм транспорт йөртүчеләргә күренергә тиеш. Бөгелмә шәһәренең ТНГ групп җәмгыятендә кышкы спартакиада булып узды. Анда спортчылар 6 дисциплинада көч сынашты. Кызу кышкы ярыштан безнең репортажны карагыз. Живое общение, никакой Zoom, никакой WhatsApp, конечно, не заменит. И возможность помериться силами, друзьями, с коллегами, это действительно очень дорого стоит. И я думаю, что все мы оценили, сидя дома довольно продолжительное время. Оценили? Геофизикларның 55-нче спартакиадасы җәйге этаптан соң иң көтеп алынган вакыйга булды. Чөнки вируслы бизгәк аркасында бу елның спорт очрашуы соңгы көнгә кадәр сорау астында иде. Шуңа карамастан 2 көн рәттән командалар 6 спорт төрендә ярышты. Казан спортчылары тенниста уста маневр ясый белүләрен ачыктан-ачык күрсәтте. Үз яшьтәгеләре арасында Дмитрий Сидоров һәм Руслан Ханипов иң яхшы позициядә. НТУ оешмасыннан булган Лилия Гарипова хатын-кызлар арасында 3 партияны отып, узган елгы җиңүчене Ижау кызы Вера Колиговадан реванш алды. Настроился на победу, потому что Җиңүгә омтылдык, чөнки җиңүгә йөз тотмасаң, чыгыш ясау авыр. Тик быел әзерлек юк иде. Заллар ябык, пандемия, бер атна эчендә элеккеге көчләрне кире кайтардык. не получалось, но вот за неделю мы потренировались. Спортчылар үзләрен бадминтонда да сынады. Ә йөзүдә исә 79 спортчы бер-берсенә көч биреп секундларны санады. Хатын-кызлар арасында Лениногорск шәһәре геофизиклары Оксана Абашина белән Наталья Пикалева иң яхшылары дип табылды. Чаңгыга кар йөртеп Ижаулылар бәреп керде. Аларны куып җитү мөмкин түгел иде. Спортчылар чаңгы ярышында һәм эстафетада беренче булды. Все сплочено, все. Кемнинди төдә чыгыш ясый, барысы да урын алырга тырыша. Бу коллективта бердәм хәл ителә һәм бездә барысы да ярышларда катнашырга тырыша. Да.
Очень хорошая команда. Гомум зачетта 6 дисциплинада олар 5-нче урынны яуладылар. Казан командасы 4-нче булды. Призерлар өчлеген ТНГ Ленгиз йомгаклады. И на первом месте дружная команда АУП ЦГИ НТУ. Ойгүл Шарафиева, Светлана Павлова, Максим Брюхачев. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, шуны һәм монтажер Илдар Гыймаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.